Табигаттың алтын мәлендә 11 сентябрь көне үзенең алтын юбилейын 50 яшен билдәләүсе безнең кадерле агайыбыз, кайнагабыз, олатайыбыз Мордабулатов Надир Захир улын ысын күңелдән кайнар котлайбыз. Безнең туганыбыз Күгәрсен районы 1-нче Түкәт авылында туып үсеп, бүгенге көндә Пытьях калаһында яшәй. Агайыбыз әрме сафтарыннан кайткас, полиция хезмәткәре булып эшләнә. Тырыш хезмәте өчен мактау грамоталары, орден, медальләр белән баһаланмай калманы. Бына инде 20 елга якын хаклы ялда булуына карамастан, ул тырышып эшләй. Табигать кысагында туып үскәнгәме, агайыбыз буш вакыттарын балык кармаклап һау буенда яки урман буенда бәшмә киеп, гомумән алганда табигать кысагында узгарырга ярата. Туганыбыз киң күңелле, юмарт, изге йөрәкле кеше. Без уны бик яратабыз, хөрмәт итәбез һәм туган көнендә иң изге теләкләребезне yetkерәбез. Агайыбыз, һиңә именлек, матур тормыш, һаулыктың иң ныклыһын, бәхеттең иң улыһын, гомернең иң озынын теләйбез. Киләсәк көндәрең өмет менән тулы булып, гомер йомгагың шатлык һөйнестәргә тулып тәгәрәһен. Тормыш авырлыктарына бирешмәй, һәр аткан таңдарга хокланып, балаларыңдың изгелеген күреп, көсле рухлы, изге күңелле булып, озын-озак гомер кисерергә язһын. Ак, саф теләк ургый күңелдә, һине котлап туган көнеңдә. Бәхет, шатлык булһын юлдашың, һүнмәй янһын яшьлек кояшың. Һин булганда ердә без бәхетле, һинең менән якты көнебез, безнең менән һин дә бәхетле бул. Һиңә озын гомер теләйбез. Иң изге теләктәр менән һылыуларыгыз Эльвира, Элиза, Фиделия, кәүдәрегез Эльвир, Вадим, улдарыгыз Руслан, Рөстәм, Радмир, кызларыгыз Арина, Камила, Аделина, Ивелина, Муракаулы, Салават калаһы. Хөрмәтле юбиляр, якындарыгыз изге теләктәрен йырга кушып юллаган. Рәхим итеп тыңлагыз. Atayları da bir, esseyleri de bir, yarılap yaşarga tuğanbıdı bildi bir, uygarbıdı bir, yırgarbıdı bir, ney halitekte bir tuğandar bir, uygarbıdı bir, kandarыбыз bir, туғаным дейіп, үтін балығымыр, уйғарыбыз bir, yırgarыбыз bir, ney хәл тәкті
Ney hali tekte bir tuğandar bir Uygar bıdı bir Yırgar bıdı bir Ney hali tekte